Biz гаиләбез белән сайлау көнне бик теләп сайлауга барабыз. Иртәнге сәгатьтә ул безнең традициягә кергән иптәшем белән сайлау көне ул безнең өчен бер бәйрәм. Бу көнне балалар, оныклар килә. Табын әзерләп, балалар белән бергә илнең тынычлыгы, сәламәтлек өчен без сөенеп бергә тавыш биреп кайтабыз. Илләр тыныч булсын, дөньялар якты булсын, һәр кеше бәхетле булсын. Менә бу безнең традициягә әверелгән. Сайлау көне безгә элек-электән үк бәйрәм көне сыман тоела. Иртән торабыз, сәгать 8-гә үк бармыйбыз инде әлбәттә. Иптәшем белән бергәләп, туры килгәндә анагыма да ияртеп, сайлау участогына киләбез һәм сайлап кайтып китәбез. Безнең җәмгыятьтә яшәгәчтән сайлау көнендә сайлауга барырга кирәк дип саныймын. Беркайчан да безнең сайламый калганыбыз юк. Һәр вакытта да кануннарга буйсынып яшибез. Барабыз сайлауга. Сайлаулар безнең өчен 18 яшь тулганнан бирле ниндидер бер зур әһәмияткә ия чара булып тора инде ул. Инде менә хәзер ничә ел сайлауга, ничә тапкыр сайлауга барганны да белмибез, бик күп уза андый чаралар. Иртән иртүк инде 8 тулу белән ирем белән бергәләшеп сайлауга барабыз. Аннан соң инде өйдәге эшләрне карыйсы да булгачтан, ял көне булгачтан иртәрәк барып кайтырга дигән максатны куябыз һәр сайлауга. Сайлаулар булып торсын, алар безгә алдагы тормышта, киләчәктә зур ышаныч биреп торалар. Шул сайлаган кандидатларыбыз илебез өчен, кеше тормышы өчен, яшәеш өчен безгә этәргеч биреп, безнең мәнфәгатьләребезне якларлар дигән өметтә калабыз.